Келешек язмышың хакында сөйлейм, сөйгеніңні кире қайтарам. Газета битін ашсаң да, интернетқа кірсең де, сені һәр жерде проблемаңны шешердей имтымшылар күтіп кенә тұра. Сихыр бұрынғы заманнардан оқ ең зор гынахларының бірсі саналса да, хәзір оңа мөрәҗәгать итүчеләр, аның белән шөгыльләнүчеләр дә шактый. Кемнәрдер моннан акча эшләп калырга тырыша. Ә бәхетсезләр үзенең язмышында ниндидер өмет шаткысы уятырдай бір алым дип саный. Исәнмесез, Кара каршы тапшыруның бүгенге темасы сихыр. Инҗи Шәйхетдинова һәм мин Роза Диятуллина сезне чын күңелдән сәламлыйбыз. Чыннан да кешеләр авыр хәлгә калгач еш кына югалып калалар. Кая барып бәрелергә, кемгә мөрәҗәгать итәргә белмиләр. Ә сихерчеләр, багучылар, күрәзәчеләр исә мөмкинлектән файдаланып, бәхетсезлеккә очраган кешене проблеманы тиз арада хәл итүдә ышандыра. Кемдер сихергә ышанмый, бу хакта ишетүгә кулын гына селти. Икенчеләр исә сихер диюгә калтырана башлый. Гаиләмне бары тик бузык кына харап итте дип елаучылар да җитәрлек. Нәкъ менә бүген без тәкъдим итәсе сюжеттагы герой кебек. Видео язмабызга күз салыйк, аннары соң әңгәмәбезгә күчербез. Мөршидә белән Расихны туганнары таныштыра. Очрашып, хатлар язышып, вәгъдәләр бирешеп кавыша алар. Расих бер оешмада җитәкче булып эшли. Эштән еш кына соң кайта. Түрә ирнең тоткарлануы хатын өчен гадәти күренеш кебек тоела. Шуңа Мөршидә артык борчылмый. Ә көннәрдән бер көнне ир белән хатын иртән талаша. Расих кичен кунарга кайтмый. Мөршидә төнне буе үз-үзенә урын таба алмый. Тәрәзә яныннан китми, аны көтә. Ир хатынына 3 көннән соң гына шылтырата. Телефоннан тавышын ишеттем дә, башта танымадым шит кеше дип торам. Ә ул акыра әллә нәрсә сөйли шунда. Ә мин бер генә сүзне әйтәм, "И Ходаем, исән сау икән бу" дим. Шуннан кайтты бу кич белән. Әллә нишләгән шунда бөкрәйгән, танырлык түгел, шит ир кебек. Үзе дә торасым да килми сезнең белән ди. Аңладым инде шунда ук сихерләгәннәр дидем. Тиз генә иптәш кызлардан белештем дә Мамадышның бер авылына багучы әбигә чаптык. Барган идек. Ишектән керүгә үк хатыннар янына йөри. Бузыкка йөргән кеше дә бузык була инде ул диде. Эш күреп җибәрде. 2 көнгә җитте микән, юк микән. Аннары ишек кайта башлады. Ай ярымнар торды микән, юк микән, тагын чыгып качты. Шул вакытларда олы кызыбыз больницада ята иде. Бер көнне шылтыраталар. Срочно операция кирәк диләр. Мен шылтыратам, нишләргә белмим, кая барып чабырып кемгә эндәшергә белмим. Ә менің телефоным недоступен. Шуннан тагын әбиләргә йөри башладым. Тегесенә барып карыйм, бусына барып карыйм, эш күрәләр. Шунда бер әйтте, 2 балалы бер хатын бузык ясаган. Икегездә дә бузык диде. Инде менә 2 елга якын. Әле кайда, әле чыгып китә. Йөри шунда, ниндидер хатын янына. Үзем эшкә бара алмый башладым. 20-30 елга картайдым, шәчләрем аппак булды. Әбиләргә әйләнеп биттем буга инде. Ә барыбер мин аны хәзер берничә таным. Сихер кергән кешене төзәтеп булмый торгандыр инде. Менә шундый язмыш һәм сюжетыбыз герое үзенең бар бәхетсезлеген сихердән күрә. Менә дигән ирен аның бузык харап иткән. Ә нәрсә соң ул сихер? Бәлки мондый көч ул гомумән алганда хатын кызларының ирләрен аклау өчен генә уйлап тапкан берәр нәрсәдер. Кунаклар нәрсә дип уйлый икән? Чынлап та бармы соң ул сихер бу дөньяда? Менә хронический авырулар медицинада дәвалана алмыйлар. Кешеләр инде бу сихерчеләргә барырга мәҗбүр булалар. Алар диагноз куя инде, менә синдә сихер дип. Мин инде менә бу сихер дигән нәрсәне мин әйтә алмыйм, бардыр дип. Күргәнем юк. Юк дип тә әйтә алмыйм, бар дип тә әйтә алмыйм. Ә менә сез үзегезгә килгән халыкка алар сихер дип әйтәләр. Сез аларга нәрсә дип аңлатасыз? Бар дисезме, юк дисезме? Юк, мин аларга юк димен. Мин гипноз белән дәвалыйм, кайберләр авызларын ача башлыйлар. Мин шаяртып аларның әнә сихерләрегез чыга димен. Дөрестән дә ул сихер түгел, гипноздагы состояние ул. Адәм баласы үзенең милләтенә карамастан иман белә туа. Шушы иман нуры кешене түгәрәкләп ала икән бала туганнан соң медицинада аны авыру дип әйтәләр. Менә шушы
Аурысы, әгәр бала йөзлекле туса, аны рубашкада туса дип әйтәләр инде. Баланың аурысы сыйык була икән. Әгәр дә инде йөзлекле тумаса, аурысы аның үз хәлендә ныграк була икән. Менә шушы аурыны ныгытып торырга кирәк адәм баласына. Күстүү ягыннан да, бузык ягыннан да бузык ул бар. Дөньяда яши ул. Хәзерге вакытта Алты академия наук тикшерә Коръәнне. Менә алар аңлаталар. Адәм аркылы күктән җиргә, җирдән күккә нур йөри ди. Уңай нур һәм тискәре нур ди. Менә шушы уңай нур хатын-кызда тормый икән. Ирләрдә алай түгел. Ирләрне Аллаһ Тәгалә камил яраткан, аларны ничек булса да төшми алардан нур. Уңай энергия төшеп беткәченнән кешедә тискәре энергия кала. Шушы тискәресе калгачыннан кеше борчыла башлый икән. Менә шушы энергия йөри безнең күктән җиргә, күктән аска йөргән чагында бер вакытта да начарны җибәрмәскә кирәк икән. Ничек итеп? Яхшы итеп генә. Менә мисал өчен мине ирем яратмый дип бер дә әйтергә ярамый икән. Әлхамдулиллах дип, Аллаһка шөкранә кылып, Аллаһка шөкер, ирем мине бик яхшы ярата, бик матур итеп ярата, бик бәхетле дип җибәргәченнән Аллаһ Тәгаләгә барып җиткәч, шушы нур әйтә икән. Бу бәндәмә шушы бәхет кирәк икән. Тагы да бәхет җибәрим әле дип бәхет җибәрә икән. Инде хәзер әйтсә инде, каһәр суккан гөл эш миңа шушында өйдә миңа гына инде, иремдә булышмый фәлән тегән дип кеше гайбәтенә кереп, инде хәзер шушындай начар нурлар җибәрә башласаң, Аллаһ Тәгалә әйтә икән, бу бәндәм шуңа мохтаҗ икән. Тагы да шул булсын дип, ул инде бик тулыланып төшә икән. Шуңа күрә бер вакытта кешене рәнҗергә ярамый, кешенең гайбәтенә керергә ярамый, яхшыны гына җибәрергә кирәк. Бузык дигәндә булай икән. Бузык булай икән нәрсә ул? Кешедәге булган тискәре энергия. Отрицательная энергия дип әйтәбез инде. Нәрсәдә? 5 төрле әйбердә күбрәк була. Күгәргән кадакта, чәчтә, тырнакта, кәфен теккән инәдә һәм мәет юган суда. Борынгыларны беләсезме? Чәч белән тырнакны бик матур итеп җыйганнар, күмгәннәр. Гаиләнең таркалуына менә безнең бу сюжет очрагында да шушы бузык кына сәбәпче була аламы соң? Әлбәттә була. Хатын-кыз эшли алмый, аның энергиясе булмый, ул ятып кына тора. Менә шушы бузыкны булдырмау өчен иң беренче әз генә булса да дини дугаларны укый белергә кирәк һәм үзең укыган эштән укул белән кудырган шикелле була. Ул аны кертмей, ныгытмый үзенә. Беренче саклана белергә кирәк, кертмәскә кирәк. Инде кергән хәлдә дә, миңа эләкте бугай ахыры дип, моны Коръән аятлары белән чыгарырга мөмкин. Мөршидә менә үз ирен эшкереп карады бит инде, ләкин булышмады. Әгәр дә булышсын өчен бер белән генә булмый әле. Ул 97-98% бетсә дә 2% адәмдә кала бу. Шуңа күрә бузыкны кертмәскә тырышырга кирәк. Фарис әфәнде, менә әйтегез әле, чынлап та гаиләнең таркалуына бузык кына китергә мөмкинме сезнең фикерчә? Ясында ни күрсә, ышканда да шуны күрә дия, халкыбыз әйтә. Менә монда тәрбия өчен мин бик зур итеп алга куяр идем. Балаларыбызны ничек тәрбиялибез? Нинди халәттә тәрбиялибез? Менә шуның өчен менә бу аерылуда бүгенге көндә бик зур роль ала безнең тәрбиябез. Менә Мөршидәнең бузык кына микән аның тормышы бузылуда бүген төп сәбәп? Бүгенге көндә аның бузык кына түгелдер аның тормышында. Башка ниләрдә сәбәпләр бардыр инде. Мисал өчен сезнең фикерегезчә нинди сәбәп булырга мөмкин? Мисал өчен беренчедән аның сәламәтлеге начарлануы. Нервный системаларның таушалуы, арыуы менә шуңа китергәннәрдер. Димәк, Медицина күзегеннән караганда иренең читкә йөри башлавында сәбәп шушы булырга мөмкин. Асылларга әзерләнгән кешеләр дә бар. Психотерапия нигезендә сөйләшә торганнан соң, булар инде дөрестән дәген үзләренең ялгыш әйтүләрен аңлыйлар. Менә бу ниятләреннән үзләре кире кайталар. Сез сихердән дә бузыктан да дәвалыйсыз дисез, әйме? Менә сез үзегез бузык эшли аласызмы? Бузык Мин җибәрә бернинди аласызмы? бузык эшли алмыйм. Мин кешене давалый гына алам. Сәламәтлек кенә бирә алам җәмәгать. Тормышның баруында 99% хатын-кыздан тора. Башны хәрәкәткә китерүче муен. Бик яхшы муен булырга тиеш. Муен хәрәкәткә килсен өчен хатын-кыз нинди булырга кирәк? Әрсез булырга кирәк. Чиста, пөхтә, галим. Шул ук вакытта дини, фән буенча да, дин буенча да булырга, кыскасы артистка булырга тиеш. Ир янында булсын өчен хатын-кыз нинди генә бу ысуллар табып кына булса да, ирне үз янында тота белергә кирәк. Ир чыгып китмәскә кирәк.
Ул чөнки гаилә башлыгы. Гаилә ул кичкенә генә дәүләт. Шул дәүләтнең короле, башлыгы, патшасы, атабыз Адәм яратылган кебек, ирләр баш булырга кирәк. Ирнең дәрәҗәсен тота белергә тиеш хатын-кыз. Аерылышырга ярамый. Аерылышканнан аның артында да шуннан яхшысы туры килми ул. Шуңа күрә бер никахны сакларга кирәк. Гөлнара, үзегезнең фикерегезне җиткерегез әле. Сез ничегрәк? Менә бузык гаеплеме монда? Бузык түгелме? Сихер бармы, юкмы? Минемчә, сихер чынлап та бар, аны барлыгын ачыкладык, язылган Коръәндә, Аллаһ Тәгалә сүзейме. Тик һәрбер гаиләнең таркалуын сихер белән бәйләп булмый, минемчә. Дөрес булмый. Гаиләләр төрле сәбәптән таркалалар. Сихер белән дә таркалган гаиләләр бар. Чөнки менә Пәйгамбәрнең үзенә 2 тапкыр сихер ясаганнар. Ул Алланың иң сөекле бәндәсе буларак, барыбер аңа сихер тигән, минемчә. Сихердән ничек сакланырга? Сихердән ничек сакланырга, аның теге усуллары юктыр дип уйлыйм. Ә менә сез үзегез куркасызмы? Сез дә бит менә гаиләдәге яшь ханым, сез куркасызмы сихердән? Куркам. Тик Аллаһ Тәгаләнең сүзе бар. Әгәр дә бөтен дөнья җыелып сезгә начарлык эшләргә уйласа, мин теләмәсәм, ул начарлык сезгә тими дигән. Әгәр дә бөтен кеше сезне коткарырга уйласа, мин теләмәсәм, ул начарлык сезгә тия дигән. Шуңа күрә сихер кешегә ул сынау өчен бирелә. Мин дини кеше буларак шуны әйтәсем килә. Сихернең тиюе шулай ук Аллаһ Тәгаләдән. Әгәр дә без каршы көрәшсәк шул сихергә, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булып, менә шул ханым шикелле, менә нишләргә инде, менә булай булды инде, тегеләй булды инде, төрле күрәзәчеләргә җирсәк, Аллаһ Тәгалә безгә рәхмәтен салмаячак. Күрәзәчеләргә йөрергә кирәк менә бу очракта. Әле бит ансы да гөнаһ дип әйтәләр. Бик гөнаһлы. Пәйгамбәр безнең сүзе бар. Әгәр дә син күрәзәчегә барсаң, син кафир. Әгәр дә син күрәзәчегә барып, аның сүзенә ышанмасаң да, синең 40 көн намазың кабул булмый дигән. Күрәзәчегә барма, үз истеңә гынах алма дип тә әйтәләр. Тапшыруыбызның темасы чыннан да бик кызыклы һәм гыйбрәтле. Студиябыз кунакларына мөрәҗәгать итәм. Дуслар, сез сихергә ышанасызмы? Мин сихергә ышаным һәм аның бар дип уйламыйм. Мин сихергә ышанам һәм мин бузыклыктан бик нык куркам. Менә әйтәләр бит, сихерне күп очракта өйгә куялар дип. Өйдә берәр инәләр кадап калдыралар, ниндидер янчыклар ясап куялар. Шуның өчен мин өйгә гомумән кеше чакырырга тырышмыйм. Сихергә дә бозымга ышанасың, ә менә үзең дошманыңа бозым эшләргә җөрьәт итәр идеңме? Юк. Мин дә шулай ук шул сихергә һәм бозымга ышанам, ләкин шул ук вакытта шулай дип саныйм, кешегә әгәр дә сихер бозымләгән икән, беренче чиратта, бәлки ул үзе нәрсәнедер дөрес эшләмәгәннән киләдер. Ничек сакланырга бозымнан? Яхшы бер хәдис бар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Кул хуаллах, фалак, нас сүрәләрен укып, һәр кичне йоклар алдыннан үзен өшкерә торган булган. Һәм үзенә аның бозым эшләгәч, аңа бозым эшләр, менә шул аңа кул хуаллах, фалак, нас сүрәләре иңә Аллаһ Тәгаләдән һәм аңа эшләнгән төгеннәр бозым булып инде берәм-берәм сүтелә бара. Мин Аллаһка шөкер, менә үзем андый нәрсәләргә юлканым юк, ләкин менә һәр вакыт ишетеп торабыз бит инде. Һәм мин үземнең дә менә шундый бер нәрсә ишеткәнем бар. Без студентлар менә тулай торакта торабыз инде. Һәм бер студент безнең укый алмыйча укудан чыгып китте. Һәм ул китәр алдыннан шул киемнәрен җыйганда инә тапкан киемнәр арасыннан. Һәм ул бөтен үзенең укый алмаулыгын шул сихергә бәйләп калдырып китте һәм башка җиргә укып кереп, теге укырга кереп инде яхшы гына укып йөри дигән сүз ишеттек инде. Һәм тагы шунда әйтәс килә, менә кайбер кеше бит инде сихерне ясый дип әйтәләр, ләкин белгән очракта кемнең сихер эшләнгәнен һәм шул кешегә шул сихерне кире куйган очракта ул икеләтә әйләнеп кайта дип тә әйтәләр инде.